Күңелләрегезгә җан тынычлыгы, гаиләләрегезгә бәрәкәт теләп, миннән сиңа сәлам тапшыруга кабат эфирга чыга. Студияда мин Галия Гимаддинова, Аллага тәвәккәлләп, бүгенге тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Беренче котлау хаты безгә Урта Терешка авылы Сәддәновлар гаиләсеннән килде. Бүген 8 февраль көнне безнең газиз балабыз Галия Мәүлид кызы Бикбаева үзенең туган көнен каршылый. Шул уңайдан сезнең тапшыруыгыз аша біз аңарга Сызрань шәһәренә үз котлау сәламыбызны җибәрер идек, дип язалар Галия Мәүлидовна, әтиегез Мәүлид Хиялиевич. Әниегез Сурия Мәксутовна, апагыз Гөлнара, тормыш иптәше Марс, балалары Динара, тормыш иптәше Арамис, кызлары Ләйсән, сеңелегез Илмира, тормыш иптәше Шәфик, балалары Алина һәм Динар. Гөлиябез безнең бәхет чәчәгебез, мәхәббәт җимешебез, көтеп алынган газиз балабыз. Ел саен олыгайып киләсең кызыбыз. Менә инде безне сөендереп, тату гаиләдә үз балаларыңны да тәрбиялисең. Бу гүзәл бәйрәмеңдә яраткан тормыш иптәшең белән бер авыздан булып, тату гына, озын-озак, соңгы сулышыгызга кадәр бергәлектә яшәвегезне телибез. Ешрак кунакка кайтыгыз, ата-ана күңеле һәрчак сезне сагынып көтә. Кызыбыз, котлы булсын синең туган көнең, бәхетләрең ташып торсыннар. Күңел түрендәге хыялларың бары шынга гына ашсыннар. Саулыгың да боздай каты булсын, гаиләгездә булсын иминлек. Телибез без иң мөһиме сиңа кырыштайнык булган исәнлек. Хәрәкәтең әниеңнән пешкән, хылкың әткәеңнән алгансың. Балакаем, безнең бәхеткәдер бу дөньяга бу көн тугансың. Хөрмәтле Галия Мәүлидовна, Урта Терешка белән Сызрань шәһәре арасында булган чакрымнар әлеге музыкаль бүләк аркылы кимерләр дип өметләнеп калабыз. Туган көнегез белән котлап, без һәм барча туганнарыгыз да бу теләкләргә кушылалар. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Пак корлар ява туган күнедә, күңелкәем сиңа талпына. Туган күнең белән котларга диеп, җаным тәнем сиңа ашкына. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бәхетләр сиңа гына юрым, булмасыннар юлда киртәләр. Иңгә иннеттерәп тормыш көтсәк, бәхет шатлык нурын сибәрләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр.
emeli Sin bulganıga yoktu günübüz Zaya ütmez tuğan har bir günler Matur bulsa turmuş yolubuz Gülle gitem sina matur kayın Ol sultonda otkanı şeşekeler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi dilekler Gülle gitem sina matur kayın Ol sultonda otkanı şeşekeler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi dilekler Ol nur sibip yaşa koygu kürme Minnen sina izgi dilekler İkinci kıtlау хаты bizga eski Qo'latqidan kelib jetdi. Bugun o'zining motor 10 yoshlik tug'an kunin Nur Musovich Oltinboyev qarshilay. Ona bu motor bayrami bilan anisi Elvira, yaratgan abisi Rimma Yusupovna, yaratgan babasi Rustam Alimjanovich ham eski Qo'latqidan Qozon shaharidan barcha tug'anlari da qutdilar. Bu balabızның isimi de jismine to'g'ri kela. Ул naq quyosh nuri shekilli bar tirayunda bo'lgan yaqinlarin jilitib, ulini uli, kishini kishi etib, hurmat etib yashab kela. Nurimiz bek tartibli, itoatli. Ulimiz kelajakda da Şuşu xalqыңның bu motor sifatlarin yo'g'altmisha yashasa eding. O'quvingda o'ngishlar tileymiz. Qo'ygan maqsadlaringga erishib, bizni suyundirib yasha. Biz seni bek niq yaratamiz. 10 yosh dilar yubiley ol. Shunga seni qutlaymiz. Neler tilik, neler birik deyip sina o'ylaymiz. Bo'ying zifa, yuzing ko'rkam, ko'ngling moyday sening. Barabızga eng qadrli kishi bo'lirga kelding. Dürtlü bishli bilgilari maktabda muhimdilar. Olay deyip söylegenler turmush qadrin bilmilar. Eng muhimi kishilikli bo'lib o'siving balam. Sina bor izgi tilaklar, beylemga tiram balam. Nur, endi sen bizning topshirig'imizni qaraysandir deb umidlanamiz. Chunki hozir yangrayishak jirni senga barcha yaqinlaring da yo'llaganlar. Motor tug'an kuning qutlu bo'lsin, baxtli bo'l balaqay. Кайчан гына әле тәпи киттең, кайчан гына телең ачылды. Бүген инде көләш тавышыңа бөтен дөнья моңа кушылды. Бер көн ачып чыгып китәсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы айым, итүрендә калган бишеген. Бер көн ачып чыгып китәсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы айым, итүрендә калган бишеген. Бөтен дөнья бүген синең алда, борчулары булыр шатлыгы. Юылмасын, югалмасын гына күңелеңнең сөттә яклыгы. Бер көн ачып чыгып китәсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы айым, итүрендә калган бишеген.
Канатларын җәеп каршы алсын, бәхет кошы гомер таңында. Гомер итәр өчен үзеңнең дә канатларың булсын җаныңда. Бер көн ашып чыгып китәрсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы кайын, үй түрендә калган бишегең. Бер көн ашып чыгып китәрсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы кайын, үй түрендә калган бишегең. Бер көн ашып чыгып китәрсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы кайын, үй түрендә калган бишегең. Бер көн ашып чыгып китәрсең син, тормышыңның серле ишеген. Сине көтәр улымлы кайын, үй түрендә калган бишегең. Сине көтәр улымлы кайын, үй түрендә калган бишегең. Улы кайын, улым, улы кайын. Мөхтәрәм милләттәшләр, бүгенгегә сәламнар тәмам. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Гадәттәгечә тапшыру азагында хушлашып, якыннарыгыз турында онытмагыз дигәнне соралам. Һәм әлбәттә инде сәламнар җиткерүегезне без көтеп калабыз. Хуш сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.